Су анасы җәй көне. Эссе һавада мин суда коенам, гизәм, сәсрәтәм, уйныйм, чумам, башым белән суны сөзәм, сүлләүчә биш сәгать ярым хәлдә юынагач, инде сәгать бишә стилләмәм дип уйлагач, йөгереп чыктым судан, тиз-тиз киендем, өс башым, Куркам үзем әллә нидән, тик янымда юлдаша бер вакыт китәм дигәндә. Төште күзем басмага, карасам, бер куркыныч хатын утырган бармада. Көнгә кояшы ялтырый, кулындагы алтын талак, шул талак белән утка тутырган чәчен тарап, тын да алмыйча торып, куркып кына тешне кысып, шунда яр буенда.